Фатлан кинокартинасын мөселман киносы фестиваленең ачышы дип әйтергә була. Бердән ул халыкара вакыйганың ачылыш фильмы, икенчедән кызыксыну шул кадәр зур, оештыручыларга аны өстәмәдә күрсәтергә туры килә. Беренче көн, беренче фильм. Халык көтеп алынган премьерага ашыга. Бер зал тулы, икенчесен ачырга туры килә. Мы отправились из Багдада в страну Болгар. Фильм тәмамлануга иҗат коллективы белән аралашалар, тамашачы рәхмәт әйтә. Ибн Фатланның Болгарга сәяхәтен, Иделгә сәяхәтен нускадан укып беләм һәм минемчә аның юлын менә сәяхәтен рәхәтләнеп кичереп утырдым. Синтез ясый алганнар молодцы. Очень понравились вот эти исторические отсылки в объяснительные моменты. То есть то, что в книге может быть не написано, но то для человека неподготовленного уходим туда и там вот подробно это все объясняется. Киемнәрне хтабулары, киемнәрне уйлап чыгарулары, менә ул чорга яраклаштырулары, бөтен бизәнү әйберләренә хәтле дөрес итеп кулланулары, менә тамашачының күңеленә яткандыр дип уйлыйм. Шалтыратулар башланды, качан безгә киләсез, качан безгә күрсәтәсез, кая карап була дигән тәкъдимнәр, мөрәҗәгатьләр булды. Бу инде нәрсәне күрсәтә? Безнең фильмның бөеклеген түгел, безнең фильмның шундый яхшы булуын түгел, бу темага зур кызыксыну булу, бу темага ихтыяҗ булу, халык моңа сусаган. Сегодня мы делаем великий шаг, чтобы стать одной душой в едином теле. Үзе документаль, үзе нәфис фильм. Һәм анда безнең тарих, төшерүнең кыенлыгы да, кызыклыгы да шуңа бәйле. Фильм 2020 ел ахырында төшерелә башлады. Төрле эпизодларга 300-дән артык актер җәлеп ителде. Анда Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинны да күреп була. Тарихи костюмнар, кылычлар, сөңгеләр, хәрби киемнәр әзерләү, бу да бер яктан катлаулы, икенчедән мавыктыргыч. Элекке дөньяга керү, элекке тарихи без белмәгән чораларда белми торган гырып гадәтләрне барлыкка китерү, уйлап чыгару, аны эзләп, кешеләр белән, тарихчылар белән эзләнеп, табып, шул бик кызык булды. Шундый зур кинолар, тарихи кинолар 1-2-3 ел төшерәләр. Сценарийны гына 1 ел язалар. Без зур проектны 1 елда барлыкка китердек. Ул уникаль әйбер. И икенчедән, бөтен съемочная группа, бөтен кешеләр безнең Казанныкы, Татарстанныкы, то есть менә шундый зур проектлар без үзебездә, безнең республикада эшли алабыз. Фильм Казан, Болгар, Биләр, Әтнә районында, Мәскәү, Санкт-Петербург, Төмән, Әстерхан өлкәсендә, Үзбәкстанның Бохара һәм Хива шәһәрләрендә төшерелә. Иҗат төркеме бу проектны республика өчен зур тәҗрибә дип саный. Май сәхнәсен кыш көне декабрьдә төшердек павильонда. Һәм бу шактый күп халык катнашулы сәхнә булды. Без аны павильонда төшердек. Һәм менә шундый күләмле, шундый технологик яктан катлаулы съемкалар Татарстанда юк иде әле. Татарстан кинематографиясендә яңа бер адым, яңа бер тәҗрибә. Фильмга Багдад илчелеге составында Идел буе Болгарына килгән гарәп дипломаты Әхмәт ибн Фатланның юл язмалары нигез итеп алынган. Алар буенча фильмны берничә сериялы итеп төшеп калган тагын бихисап күренешләрне өстәп тәшләп булыр иде. Мәгълүмат күп, бәлки киләчәктә бу эшкә яңадан алынырлар. Әлбәттә, аны татар теленә тәрҗемә итәргә кирәк, чөнки бу безнең престиж. Икенчедән, инглиз теле һәм гарәп теленә тәрҗемә итәргә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки бу фильмдагы вакыйгалар, бу фильмның фикере ул безгә генә кагылмый. Ул гомумән бөтен мөселман дөньясына, гомумән бөтен төрки дөньяга кагыла. Чөнки бу фильм күрсәтә, татарлар, безнең бабаларыбыз бу җирдә 1000 елдан артык мөселман булып тора, үз җиребездә, без килмешәк түгел. Без монда үз мәдәниятебезне, үз цивилизациябезне, үз гореф-гадәтләребезне яшибез. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.